Программабызны матбугат күзәтүе белән дәвам иттерәбез. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Без укырга күнеккән татар газета журналлары ниләр турында яза? Әйдәгез бергәләп шул хакта сөйләшеп алыйк. Шәһри Казан газетасы яңа ел алдыннан зур проблемалар турында бер шигырь белән көйләнгән баш исемне беренче битенә чыгарып биргән. Китәсең үгез, чыгарып әлләмегез. Рифмасы әллә ни булмаса да, күтәрергә тырышкан проблемасы барыбызга да кагыла. Акча алшына икән дигән имеш-мимеш. Мондый шөбһә һәр ел азагында да бер кузгалып ала инде ул. Бу юлы да газета хәбәрчесе, финанс һәм хокук белгече белән бергәләп акчаны ничек яндырмаска дигән сорауга җавап эзләгәннәр. Шул ук Шәһри Казан кунак бүлмәсенә заманында тыңлаучылары күңеленә уяндыңмы елмай, көнне башла шулай дигән күңелне күтәрә торган җырлары белән кирип калган Сәнифә Рангулованы чакырган. Билгеле кешеләрнең язмышы белән кызыксынучылар өчен анда шактый мәгълүмат табырга була. Ватан Татарстан газетасы үз укучыларына яңа ел бәйрәменнән соң кисәдә җилләр уйнамасын өчен ни эшләргә кирәклеген киңәш табыш итүдән башлаган беренче битен. Быел алар укучыларына зурдан кубып бүләк тә әзерләгәннәр. Бу хакта баш мөхәррир урынбасары Илнар Хөснуллинның үзен тыңлап карый әле. Кадерле дуслар, без ел дәвамында әлеге тапшыру аша сезнең хозурыгызга Ватан Татарстан битләрендә чыккан иң кызыклы язмалар турында мәгълүмат җиткереп барырга тырыштык. Бу көннәрдә күгебез аяз, көннәребез тыныч булсын дип телибез. Һәм әлбәттә безгә алга таба да үзебезнең һәм тирә-яктагыларның сәламәтлеген кайгыртырга туры киләчәк. Бу сынауларны бергә булганда, бердәм булганда узалырбыз дигән ышаныч бар. Иң мөһиме, киләсе елга да Ватан Татарстан укучыларының саны кимеми. Һәм без аларга бүләк тә әзерләдек. Билгеле булганча, Ватан Татарстан үз укучылары арасында мини-трактор уйната. Бергә булыйк, бердәм булыйк, сәламәт булыйк. Ихтирам белән, Ватан Татарстан. Газетада Татарстанның халык артисты Әсхат Хисмәтов, тарих фәннәре докторы Фаяз Хуҗин кебек күренекле шәхесләр белән кызыклы әңгәмәләр дә басылган. Күңел күрмәк бер турамды безнең халык. Синбикә журналы үзенең укучыларын әлдән-әле кечкенә генә булса да бүләкләр белән сөендереп тора. Бу юлда шулай иткәннәр. Әйдәгез әле бу уңайдан журналның баш мөхәррирен дә тыңлап карыйк. Кадерле укучыларыбыз, яңа ел саныбыз сезгә килеп тә җиткәндер инде. Аның белән бергә кечкенә генә бүләгебез. Үтеп баручы елда без сезнең белән бергә булдык. Журнал белән бергә сез сөендегез, киендегез, уйландыгыз. Киләсе елларда да бергә булырбыз дип өметләнәбез. Форсаттан файдаланып, сезне якынлашып килүче яңа ел белән котларга телибез. Зауыклы, кулга алырга рәхәт булган Сөембикәнең бу саны бәйрәмчә килеп чыккан. Монда ковид захмәте шартларында бала табарга җөрьәт иткән батыр йөрәкле хатын-кызлар һәм аларны дәвалаучы фидакаризатлар, табиблар турындагы күңелне күтәрә торган язма да, җырлык әле тапшыруын алып баручы сөйкемле пар Алина һәм Азат Кәримовлар белән җәһәт әңгәмә дә шулай ук татар дөньясында мәгълүм шәхесләр, Германиядәге татар хатын-кызлары берлеге җитәкчесе Гөлнур Даутова белән ачылып сөйләшүдә галим, филология фәннәре докторы, профессор Васил Гарифуллинның тормышы, уй-хыяллары турындагы язмада укырга яратучылар өчен мәгълүмат бирә. Яңа елда татар матбугаты үзенең укучыларын күңелгә ятышлы, мәгълүматлы язмалар белән сөендерүен дәвам итсә дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.